Һорау: үзенә кул һалып үлеп калган туганыбыз өчен дугалар кылырга, савабы уга булһын дип, уның исеменнән, мәсәлән, дини китаплар таратырга яраймы? Беренчедән, кардәшләр, шуны аңлатайык: ислам динендә үз-үзеңә кул һалу, ягъни суицид, зур гөнаһ, олы гөнаһ булып һанала. Бер сахих хәдистә әйтелгән: әгәр кеше ниндидер бәйек урындан һикереп үзен үтергән икән, яки агы үскән, яки үзен сәскән, уның Яһәннәмдә лә газаптары шундый буласак. Ягъни бәйек урындан үзен аҫҡа ташлап, газапка дусар буласак Яһәннәмдә. Яки агы үсеп йөрөйәсәк, яки үзен сәсеп йөрөйәсәк Яһәннәмдә. Ләкин шундый һорау: был кешене без кафир дип әйтә алабызмы? Әлбиттә, юк. Үз-үзен үтергән дип, без уга тәкфир яһай алмайбыз. Әгәр беләбез икән, ул яшәгәнсә мөселман булган, Алла Тәгаләне таныган, шундый ишараттар бар икән уның теге әйткән һүҙҙәренән яки кылган эштәренән, без ундай кеше өчен дуга кыла алабыз, уның исеменән садака теләһәк бирә алабыз. Алла Тәгалә безне олы гөнаһтардан һаҡлаһын. Амин.